Казансу елгасы буйлап бүген коткаручылар полицейскийлар утырган 3 кеме зур рейдка чыкты. Ичесе 3 якка юл тота, яр буйларын ерактан ук бинокль белән күзәтәләр. Рөхсәт ителмәгән урында кемнәр су кыена, балалар су буенда ата-аналар белән килгәнме? Пляжда исерекләр йөрмиме? Беренче тукталыш Заречье кымлыгы. Көн җиләс болытлы булса да, елга буенда кеше бихисап. Коткаручылар иң беренче игътибарны судагы балаларга юнәлтә. Балык булмаганнар суда икән, аны күзәтеп торучы олы кеше суда булырга тиеш. Агач төбендә кояштан качып яту балага күз-кулак булу түгел ул. Сами умеете плавать? Если дети в воде, родители тоже должны быть в воде. Дети понадобятся. Рушан Казаков запастагы офицер тормышта да, суда да иминлек кагыйдәләрен төгәл белә. 30 елдан артык бу пляжга йөрибез ди. Сабыйлар күз уңында. Балаларга постоянно кирәк карап торырга инде. Йөзә беләләрме? Йөзә беләләр. Ну, үзем дә йөзә беләм инде. Су буйларында мондый рейдлар оештыру юкка гына түгел. Гадәттән тыш хәлләр министрлыгында белдерүләренчә, 2 тәүлек эчендә Татарстанда 7 кеше суга баткан. Район җитәкчеләре һәм гадәттән тыш хәлләр министрлыгына сулыкларда игътибарны көчәйтү бурычын Рөстәм Миңнеханов куйган иде. Хөкүмәт йортында узган киңәшмәдә дүшәмбе көнне президент сулыклар һәм андагы иминлекне игътибарга алырга кушты. Ел башыннан бирле 29 кешенең гомере суда өзелгән. Шуларның 7-се балалар. Следует взять на контроль места отдыха граждан на водных объектах, особенно неорганизованные места для купания. Мы все это знаем, где они, как все это происходит, но каждый раз мы как-то или не доходим, или какие-то есть вопросы. Коткаручылар фикеренчә, судагы фаҗигаләрнең бер сәбәбе эчкечелек. Менә бүгенге рейд барышында да тәртип сакчылары эчкән хатын-кызга юлыкты. Янында яшүсмер балалары да бар. Народ тонет в большинстве, конечно, в состоянии алкогольного опьянения. Эчкәннән соң батучылар күп. 1-2 стакан салып алганнан соң кешеләр контрольны югалта. Кызганыч, андыйларны якын кешеләр дә туктатып кала алмый. Исерек кеше үзенең ни кылганын белми. Ә суда бу бик куркыныч төгәлләнергә мөмкин. Соңгы көннәрдә һава торышы эссе булса да, су температурасы нибары 23 градус тирәсендә. Елгага кинәт керергә киңәш ителмәй, бигрәк тә биеклектән сикерергә ярамый ди коткаручылар. Суда озак тормаска кирәк. Ә яшьләргә аларның аерым киңәше бар. Еще раз хотелось бы обратиться к родителям. Контроль, еще раз контроль. Ата-аналарга тагын бер кат игътибарлы булырга киңәш итәм. Балаларны карап туру шарт. Яшүсмерләр үз көчләренә артык ышана. Башкалар алдында кыю, батыр булып күренергә телиләр. Уйлабрак эш итәргә кирәк. Карап торышка сау-сәламәт кебек булсалар да, яшьләрнең күбесе ныгымаган, йөзү усталыгы юк. Безнең икенче тукталыш Казансу елгасының Татнефть арена янындагы кымлыгы. Монда су кыйну тыелган, тик суда кеше бар. Коткаручылар аңа кисәтү ясады, яр буендагыларга да аңлаталар. Безнең максатыбыз шул инде кешеләргә аңлатырга, шушы Казанда кая кыйнырга була. 1 июньнән менә 11 июньгә кадәр Казанда 5 кеше батып булды кызганычка каршы. Бу безнең ичендә, бу халык ичендә фаҗига. Су буйларында күп кенә урыннарда менә шундый су кыйнырга ярамый дигән язулар куелган, ләкин ни кызганыч, күп кенә кешеләр аларга битараф. Хәзерге вакытта без Казансу елгасының Татнефть арена буендагы ярында басып торабыз. Моны пляж дип әйтеп булмый, ул бары тик кымлык. Кешеләргә монда килеп бары тик кызнырга гына рөхсәт ителә, ә суга керергә ярамый. Ни өчен дигәндә, чөнки якын тирәләрдә зур төзелеш эшләре алып барыла. Су астында арматура, таш һәм күп кенә пыяла ватыклары булырга мөмкин. Мондый рейдлар көн саен дәвам итәчәк. Татарстан сулыкларында коткаручылардан тупланган 159 патруль кизү тора. Илдар Сафиуллин, Илшат Мөхәммәтов, Яңа Гасыр каналы.